Без 77 елны эшкә кердек инде. Без кергәндә башмак бар ие монда. Готовый булып чыгып китәдер ие, чүәкләр эшлиләр ие, бар да готовый буладыр ие, матур читекләр чигәләр ие. Безне олы апайларыбыз шуңа өйрәтте шул һөнәргә. Чүәкләр, читекләр чиктек. Заказларда эшли идек. Шуннан соң инде 20 ел эшләгәннән соң шушы чималлар бетү сәбәпле безгә чүәкләр кимеде. Өйдәге эшчеләребезгә генә калды. Без яшьләргә шушындый түбәтәй цехы ачтылар, аерым бүлмәдә, шунда эшли башладык. Менә без 93 елның февраленнән башлап шушы түбәтәйне әйләнеп утырабыз инде. Шушында кызлар белән. Ул түбәтәйләребез халыкка җиткерелер инде. Үрнәкләрне каян алып эшлисез? Безнең бу цехыбыз Орча фабрикасының филиалы гына. Безгә үрнәкләрне, материалларны бөтенесен фабрика җибәрә. Без бу эшләрне үзебез төшереп эшлибез, аннан соң әзер фабрик ниләр, түбәтәйләрне фабрика бездән айга ике тапкыр килеп ала.